Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 26 ноябрь, пәнҗешәмбе көн. Студияда Эльза Әхмәтҗанова. Һәрбер кеше тормышның тәмен тоеп яшәсә, яшәүбез ни кадәр матур булыр иде дип танылган сынчы Асия Миннуллина. Аның яшәү мәгънәсе дә шунда: тирә-юньне матурлату, шәһәребезнең үз йөзен булдыруда үз өлешен кертү. Мактаулы исемнәре күп булса да, тыйнак кына яшәп иҗат итә ул. Мәркәзебез Казанның иң танылган һәйкәлләр һәм сынлы композицияләр авторы Асия Миннуллина бүген туган көнен билгеләп үтә. Асия ханым, без сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Сәламәт булыгыз. Барлык хыялларыгыз да тормышка ашсын. Ташны һәркем вата ала, сирәкләре генә җанландырырга сәләтле. Виктор Фрайда. Сынчы Асия Миннуллина. Төнне алар киләләр, алар персонажлар киләләр. Әйтәләр, син мине алай неправильно эшлисең дип әйтәләр. Мин бит шундый. Ну, вообще, конечно, художниклар алар әзрәк нормальный түгел. Вот. Поэтому шундыйлар да була. Әйе, була икән шул. Кичкенә генә чандыр гәүдәле хатын-кызның сынчы һөнәрен сайлау бигрәк тә кызык бит. Баһадир ир атларда шүрләп торган монументаль сәнгать түреннән курыкмый ул. Сынчы һөнәре турында балачактан хыяллана. Аның эшләрен мәркәзебезнең төрле почмакларында очратып була. Алар чын мәгънәсендә шәһәребез бизәкләре, баш калабызның йөзен билгеләүче сыннар. Күп кенә казанлылар һәм шәһәребез кунаклары һәйкәлләр яныннан узып киткәндә, яисә истәлеккә фотога төшкән чакта, буларны кичкенә генә хатын-кыз иҗат иткән дип күз алларына китерәләр микән? Юктыр мөгаен. Каян килгән соң аңа бу көч? Сире нәсел җепләренә барып тоташкан. Әтисе Минвәли бурлаклар нәселеннән булган. Әтидән, бурлактан килгән көч внутри ничектер прямо разрывает меня и айда пошел. Төшерү төркемебезне Асия ханым үзенең иҗат йортында кабул итте. Безне Роза Солтанова озатып йөрде. Сынчы үземне ничек мактыйм инде дип оялып, үзе белән якыннан таныштыруын сәнгать белгеченә тапшырды. 20-нче елларда танылган Париж күргәзмәләрендә алтын медальләр алган безнең Садри Ахон, менә шул традицияләрне безнең Асия Миннуллина дәвам итә. Шулай ук халыкара күргәзмәләрдә, халыкара симпозиумнарда катнаша. Инде аның хезмәт хәзер Төркиядә бар, Тукай танылган Истанбул безнең Тукай паркында. Шулай ук инде безнең Татарстандагы башка төбәкләрдә дә бар. Су ташучы сынлы композиция Асия Миннуллинаның Казандагы беренче зур эше. Водоканал оешмасына ул вакытта җитәкчелек иткән Наил Рәхим улы Җамалиевтан ала ул әлеге заказны. Мин әйтәм, монда урын юк, зур иттереп. Кичкенә генә фонтанчик итик, кичкенә генә скульптура эшлик. Замали юк, миңа зур кирәк. Мин әйтәм, кеше кичкенә була, и ни туда, ни сюда була дип әйткән идем. Юк, настоял. Ну, куркып эшләдем. Эскизны сразу ничектер менә тиз эшләнде эскиз. Архитектор да: "О, Ася, менә отлично, менә шуны эшлә" дип әйтте миңа. Заказчик та Замалев килде да: "Пойдет". Не пойдет даже. Делай дип әйтте и китте. Эшләгәч, мин инде йөрәк сикерә, чыгам дип, ну, куркасың, нәрсә әйтер, эшләгәч. Ул әйтте: "Мужику сумку, пусть деньги собирает. Лошади колокольчик". Мин аптырадым да койдым. Чын кыңгырауны эзләп Асия Мәскәүнең данлыклы 40 тартма базарына кадәр барып җитә.
ташычы композициясында біз Асия Миннуллинның сын сәнгатендә реалистик традицияларның ничек дәвам итүен күрәбез. Картиналардагы кебек рәссам җентекләп һәрбер детальне, һәрбер әйберне күрсәткән кебек, сында гомумән сында сәнгатьтә гомумиләштереп бирелә. Күбрәк символика була. Ә монда без аның җентекләп күрсәтүен күрәбез. Ул диблегәсен, дисең, аны тотып карыйсы килә, аның кыңгыравын шалтыратып карыйсы килә, аның чиләгендәге суын шулай ук чәчәсе килә. Тапшыруны төшергәндә, безнең әлбәттә автор белән шәһәр буйлап сәяхәт итеп, эшләре белән үзе таныштырыр дигән фикер бар иде. Ләкин Асия ханым каршы килде. Скульптура авыр туа торган сәнгать төре. Кабат әйләнеп кайтасым килми, диде ул. Кимчелекләре дә шунда ук күзгә ташлана дип истәп куйды. Беренче сын эшләрен Асия бала чагында иҗат итә. Кул астыннан ничек карап килеп чыкканын үзе дә сизми кала. Дәү әнисе белән дәү әтисендә кунакта булганда була бу хәл. Авыл балаларының артыннан агач карапка кызыгып шауып йөргәннәре әле дә истә. Сынның тууы үзе бер мөгъҗиза. Катлаулыгы турында әйтеп тә торасы юк. Ә инде әзер булмаган скульптураны күрсәтү бөтенләй тыелган, харафат. Шуңа да остаханәдә сез макетларның күбесен ябык килеш күрерсез. Сыннар үз сәгатен көтә, тормышка ашканнары үз серләрен саклый. Садри Максудине сынчы Казан Кремленә каратып, башын Истанбул ягына борып эшләгән. Яратам шундый шаяртуларны, ди Асия Миннуллина. Асия Ленинградта туа. Озакта үтми, әтә-әнисе Казанга күчеп киләләр. Казан сәнгать училищесын тәмамлауга яшь кызның күңеле туган шәһәренә ашкына. Ой, мин монда тудым дип кочаклагыз. Булмады. Даже требования, какие надо на экзамене, я не знала. Кышка кырдым, но скульптурное отделение, бик зур конкурс был. И мин, возьмите меня куда-нибудь, дип әйттем. Алдылар керамика, стекло керамика. Укыдым, бишләр ала башладым. Туктале, мин кая килдем дип сразу Сорау бирдегез үзегезгә. Әйе. Шулай итеп, Асия 3 ел керамика бүлегендә белем алганнан соң кире Вера Мухина исемендәге Сынлы сәнгать институтының скульптура бүлеге 1нче курс студенты була. Белемле һөнәрче зур өметләр белән канатланып Казанга кайта. Авыррак булган иде. Мастерскойны көчкә 1-2 елдан гына кичкенә генә бүлмәгә үзем басып алдым. Шундый вакытлар булды. Шуның өчен менә бу студентлар минем чыккач та мастерской булырга тиеш дип булышам аларга. Минем кебек булмасын. Шундый самый энергичный вакытлары эштә булырга тиешләр. Андый җылаган вакытлар булмасын аларда. Әнинең сүзе дә истә. Ул авырыйдыр, каты мине чакырды да әйтте. Ни с того ни с сего инде әйтте. Асия, минем сиңа өметем бик зур. И все. Мин аптырадым. Но шул сүзләр әле дә минем башымда һаман. Асия, минем сиңа өметем бик зур.
Әнисе Роза, әтисе Минвәли инде күптән бакый дөньяга күчкәннәр. Ләкин алар калдырган рухи ныклыкны Асия бүген дә тоеп яши. Әти-әниләр мине бик поддерживали, булыштылар. Ауыр вакытларда менә Ленинградтан килгәч, акча юк, эш юк, мастерской юк. Ауыр заманнары, 90-нчы еллар бигрәк. Җылап та алганнарым вакытларым булды. Но әти миңа: "Ася, не переживай. Поддержим". Бәхеткә каршы, сынчыларга салкын карау вакыты уза. Еллар буе эшсез утырган Асиягә бер-бер артлы тәкъдимнәр килә башлый. Республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шаймиев су ташучы һәйкәленә игътибар итеп, авторы Асия Миннуллинага шалтыратып заказ ясау теләген белдерә. Как удача күптән килгәнме, күктән килгәнме Шаймиев. Соавтор памятника благотворителя. 11 тапкыр 11-нче эскизны алып килгән идем. Шуны гына әйтте, да. А ул аны очень бик вникать итеп, пока не добился, мине чыгармады. Мин инде как мен әйтәм: "Я Алла, менә монсы актыгы булсын инде", дип алып килгән идем. Вот, говорит, этот. Удивительный кеше. Удивительный. Иганәче прототипы Әсхат Абигалимҗанов була. Сынлы композицияны Казанның үзәгендә Кремль диварлары астында урнаштыралар. Каршы килүчеләр дә була. Ничек инде бер белмәгән кешене зурлап, шул кадәр тарихи җиргә куялар димени? Урыны бик дөрес сайланганын вакыт үзе раслый. Һәйкәлләр бит алар заманалар символы. Иганәчегә куелган һәйкәл чорның гына түгел, кешеләрнең дә үзгәргә кирәклелеген чагылдырган әсәр. Авторның яратуы сизелә һәр 1 сантиметрда композицияның. Шуңа күрә дә монда тотып карыйсы килә арбаның. Ул агач дип тыймыйсың, бронзаны да. Кызның курчагын тотып карыйсы килә, аның күлмәгенең ничек тегелгәнен тыймыйсың. Балаларның киемнәре һәммәсенеке дә кабатланмый. Аларның аяк киемнәре төрле сандалилар формалары белән төрле. Детальләр дип кызык монда. Балалар мәктәптән кайтып килешли, хәйрияче абый күреп алып, аларны утыртып, олы юлга чыгара. Миңа Шаймиев заказ биргән иде. Шурали ясарга. Ничә ел инде мин аның турында уйлыйм, булмый. Менә бүген башлыйм последний экземпляр. Асия Минвалиевна Миннуллина туплаган белемен, осталыгын, һөнәрнең һәр нечкәлеген жәлләми укучыларына тапшыра. Аларның үзләренең дә инде мактанырлык мөстәкыйль эшләре бар. Укучысы һәм бүгенге көндә уң кулы булган Мамадыш егете Артур Давыдов шундыйлардан. Остазы белән бер-берсен табышу зур бәхет икәнен Артур яшерми дә. Минем бәхеткә каршы институт ачылды, скульптура бүлеге. Аның руководителе Асия Минвалиевна булды. Мин училищеда керамиканы бетергәч тә шул скульптура бүлегенә кердем. Казанда Суриков исемендәге Мәскәү сәнгать институты филиалының ачылуы республикабыз өчен зур казаныш булды. Үзебездә сәнгать өлкәсендә югары белем алу никадәр талантлы яшьләргә Татарстанда һәм Идел буе төбәкләрендә калу мөмкинлеген тудырган иде ләбаса.
Кызганыч, филиал әлегә эшчәнлеген туктатып тора. Ләкин Асия Миннуллина кебек битараф булмаган сәнгать әһелләре институтның эшләп китүенә ихлас ышаналар. Асия Миннуллина гаять юмарт кеше. Белеме белән генә түгел, шәхси остаханәсе белән дә уртаклашырга риза ул, хәтта заказлары белән дә. Эшләре өчен кергән гонорарларга сынчы Казаннан ерак булмаган Абухо авылыннан җир сатып ала. Әти-әнисе дә ерак түгел, күрше Державино авылында гына җирләнгәннәр. Бер ягыннан урман һәм елга биләп алган искиткеч матур табигать кочагында остахана, бөтен уңайлыклары булган кунакхана, хәтта мунча да тезеп куя. Үзе өчен түгел, укучылары һәм теләге булган һәрбер иҗатчыны көтә ул. Бушлай, кил дә эшлә генә. Биредә чын мәгънәсендә иҗади лаборатория булдыру аның зур хыялы. Яшьләр китмәсен Казаннан, монда калсын. Для этого алар яратырга тиеш именно Казанны. Казанны яратсалар китмәсләр. Сез Казанны ни өчен яратасыз? Ну, китеп булмый. Минем әнием бик матур җырлаган иде. Мелодия, татар мелодиясы. Алар бер кая да юк андый мелодия. И монда даже архитектура әзрәк шул мелодияга килә. Ничек менә истә сызлама, әрнемә, юксынып йөрәгем. Вот это. Вот ул бер кая да юк, только Казанда. Әни минем вот ул җырларны истә калды. И ничек китә алам? Ул җырлардан, кешеләрдән, юмор татарский. Нигде нету. Бер кая да юк андый юмор. Сынчы үз эшләрен иң кичкенәсеннән алып иң көтелмәгәненнән һәм иң монументаль әсәрләренә кадәр һәрберсен киләчәк буыннарга хат дип кабул итә. Бурлаклар нәселеннән Асия әти-әнисенең ышанычын аклый. Яшәгәндә үк эшләре белән үз-үзенә һәйкәл куйган, кечкенә гәүдәле, зур йөрәкле шәхес.